الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام سيدنا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hörmətli ғазиз mümin müslüman qardaşlar, Assalamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala'nın rəhməti bilən, uluq faziləti, niğməti bilən şuşu dünyalarda Edem balası bularaq ömür keçirib, көңелләребезгә iman, qalblərimizə iman nuru salıb, özünün qarşında əməl ғибадət qılıb yaşarga, günahlarımızdan tövbə qılıb, onun qarşına basarga mümkinlik bergən, ғибадət qılырга лайыклы булган, birdən bir zat, тиңдәше булмаган zat, ул Allah subhanahu wa ta'ala bir үзе генәдер. Бүген хәерле шушы җомга көннәрендә, Рәҗәб аеның беренче көннәрендә сезнең белән чираттагы язмаларыбызны дәвам итәбез. Мөхтәрәм җәмәгать, менә кемнәр инде безне карап баралар. Безнең шушы чыгышларыбыз гөнаһларның тормышка тәэсире дип атала. Иң беренче язмабызда без инде хәмернең, харамның тормышка булган йогынтысы белән берничә мисаллар китереп үттек. Икенче язмабызда без инде зина мәсьәләсенә әзмә-күпмә кагылып үтәргә тырыштык. Менә бүген җәмәгать, дөньяда бик күп таралган. Күп кешеләр бу хакта хәтта уйлап та карамаган bir гөнаһның кимчелек турында әйтеп үтәсебез килә. Иң әүвәл бу кимчелек хакында әйткәнче, минем искә төшерәсем килә, мөхтәрәм җәмәгать. Allah subhanahu wa ta'ala әйтә үзенең кутси бер хадисендә, Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem китерә: Бөек Раббыгыз әйтте, мин үземә зулымны харам кылдым дип. Ягъни җәмәгать, дөньяда нинди генә вакыйгалар булмасын, нинди генә хәлләр булмасын, Allah subhanahu wa ta'ala бер кайчанда тормыштагы бу хәлләрне явызлыктан эшләми. Чөнки Allah subhanahu wa ta'ala үзенә үзе иң әүвәл зулымны харам кылды. Ул зулым кылмый бер кемгә дә. Ләкин җәмәгать, шушы дәвердән Allah subhanahu wa ta'ala бөек Раббыбыз хөкем кылырга лайыклы булган, хакы булган, безләрне җәннәтле һәм җәһәннәмне итәргә хакы булган зат, ул да хәтта зулым кылмый. Гаделлек белән бу дөньяда хөкем кыла. Менә Allah subhanahu wa ta'ala Юсуф сүрәсендә бер аятында әйтә: Иннаху ла юфлиху залимун ди. Дөреслекдә зулым кылучылар бәхетле булмаслар ди. Иннаху ла юфлиху залимун. Дөреслекдә зулым кылучылар алар бәхетле булмаслар. Нәрсә соң ул зулым? Зулымның җәмәгать бик күп төрләре бар. Шуның бер төре ул гаделсезлек, несправедливость. Гаделсезлек булырга мөмкин гаиләдә, ир хатын хакына керә, аңа тиешле хакларын бирми, кыерсыта, яисә хатын иренә булган тиешле хакларны, хөрмәтне күрсәтми, вазифаларын үтәми. Җитәкче үзенең эшчеләренә карата, хөкүмәт даирәсендә хәтта булган җитәкчеләребез булсынмы, директорма, гәрчә җәмәгать Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисенә караганда, куллукум рагид ва куллукум мас'улун ан рагиятихи. Сез һәрберегез көтүче, җитәкче һәм һәрберегез үзегезнең көтелүегез җавап бирәсез диде. Ир кеше гаиләсенең җитәкчесе, хатын балаларның җитәкчесе. Кыл Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисләренә караганда, кыл да хәтта үзенең хуҗасының малының җитәкчесе. Ул аңа әманәт итеп бирелгән, ышанып тапшырылган. Шуңа күрә һәрберебез җитәкче һәм без шушы җитәкләгән көтүләребез өчен бик нык җәмәгать гадел булып, сак итеп хөкем кылырга тиешбез. Нәрсәгә китерә соң гаделсезлек? Әгәр дә без балаларыбызга, гаиләбезгә карата гаделсез булсак, мисал өчен ир кеше гаилә башлыгы буларак гаделсезлек күрсәтсә. Хәтта бит менә бу урында әйтеп үтәргә кирәк, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның хатыннарына нинди гадел булуы, 11 ятим баланы тәрбияләп үстерүе, аның шәһәр патшасы, шәһәр башлыгы булуы, полководец булуы, казый булуы, имам булуы, шәһәр җитәкчесе булуы аңа гадел булырга бер кайчанда камашауламады. Без кайвакытта тормышның авырлыгына сылтап, үзебезнең өстебездәге хакларны үтәмибез һәм уйлыйбыз, бу безнең өчен бер нәрсә булмас дип. Моның өчен безгә бер нәрсә булмас дип. Ләкин җәмәгать, карагыз,
Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләмнән килгән бер хадис шәрифтә беләбез, Муса алейхиссәламгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйткән икән: "Я Муса, кайт, бар үзеңнең халкыңа, ягъни Бәни Исраил халкына, һәм аларга җиткер. Дөньядагы гаделсезлекләре өчен нинди зур газап булганын", дип әйтә. Муса алейхиссәлам сорый: "Я Раббым, нинди газап соң гаделсезлек өчен?" дип. Аллаһ субханаһу ва тәгалә азза ва җал әйтә: "Я Муса, ди, гаделсезлек аркасында мин хатыннарны тол кылырмын. Балаларны ятим итермен, байларны фақир кылырмын", диде. Хәсән әл-Басри, Аллаһ ана разый булсын, Коръәни Кәримдәге аятның "һәм аларны ләгънәт кылучылар ләгънәт кыла" дигән аяткә, "и проклинают их проклинающие" дигән аяткә Хәсән әл-Басри аңлатма биргән җәмәгать булай дип: "Без беләбез, гаделсезлек аркасында Аллаһ субханаһу ва тәгалә дөньяга явасы яңгырны киметә икән. Аллаһ субханаһу ва тәгалә гаделсезлек аркасында җирнең уңдырышлылыгын ала һәм җиләк-җимешләрнең җәмәгать буласы җиләк-җимешнең мигдарын киметә. Ягъни ачлык, корылык, уңдырышсызлык килә гаделсезлек аркасында. Бу динебездә, сөннәттә, хәдистә чагылган. Һәм Хәсән әл-Басри әйтә, ләгънәт кылучылар ләгънәт кыла дип, уядагы кошлар, өндәге хайваннар, ягъни өнендә яшәүче, җирдә, куышта яшәүче хайваннар гаделсезләрне хәтта ләгънәт кыла дип. Уйлап карагыз. Ничә мең кошлар, миллион кошлар, ничә мең төрле хайваннар, бөҗәкләр өндә яши. Хәтта кошлар һәм хайваннар да гаделсез кешеләрне ләгънәт кыла икән. Хәсән әл-Басри, олуг галим, шушы аяткә менә шушындай аңлатма тәфсир биргән. Суфиян әс-Сәури дигән бер галим әйткән, әгәр дә җир буйлап йөргән вакытта җимерелгән шәһәрләрне, бушаган авылларны күрсәң, бел, бу җирлектә гаделсезлек булган, ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә без тормышта көндәлек очраган кеше хакына керү, акча ягыннан булсынмы, башка хукук тарафыннан, башка яклардан булсынмы, ул җәмәгать менә шуның белән гаделсезлек мөһим. Ни өчен без өйрәнәбез бу гынахны? Бу җәмәгать бер кешегә генә түгел, бөтен җәмгыятькә йогынтысы ясый торган гынах. Гаделсезлек. Әйткәнемчә, инде нәтиҗә китереп шуны әйтик. Җитәкчеләр тарафыннан алар астында булган кешеләргә карата гаделсезлек булса, бигрәк тә зур. Әгәр дә берәр фабрика, предприятие, оешма директоры үзенең хезмәтчеләренә карата гаделсез булса, ир үзенең гаиләсенә, хатын үзенең иренә, балаларына карата гаделсез булса, белегез, Аллаһ субханаһу ва тәгалә бу җирлеккә, бу халыкка, бу өммәткә газап тарафыннан менә без әйткән корылык, җиңнең уңдырышлыгы бетә. Карагыз, ничәнче елларда бәрәңге күп була иде. Иген гектарыннан бүген гектарыннан фәлән ашлык, үткән елларда шулай булган дип чагыштырулар. Корылыкларның килүе, бәрәңгеләребезнең бакчадагы бәрәңгелекләребезнең әз булуы, әллә без уйлыйбыз, шушы дөньяның хуҗасы булган Аллаһ субханаһу ва тәгалә балчыклар белән, яңгырлар белән идарә итми дип? Юк. Аллаһ субханаһу ва тәгалә бу йортның хуҗасы, мөхтәрәм дин кардәшләр. Һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә үзе гадел булгач, ул үзенә үзе зулымны харам кылган. Без адәм балалары кеше хакына да керәбез, кыерсытабыз да, балаларыбызны хәтта без тәрбия бирүдән дә, садикка алып барабыз, алып кайтабыз да балаларыбызны, утырып чәй эчәбез дә, мультфильм каратабыз да, шуның белән безнең тәрбия бетте. Шушымы Аллаһ субханаһу ва тәгалә биргән балаларыбызга тәрбия? Бу гаделсезлек. Аллаһ тәгалә әманәт итеп бирде. Хатыннарыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә, йөрәкләребезгә мәхәббәт салып, безне очраштырган, гаиләле корган, һәм без үзебезнең хатыннарыбызга зулым кылсак, гаделсез булсак, шушы да булдымы? Аллаһ субханаһу ва тәгалә тарафындан безнең каршыбызда гаделлек? Бу әлбәттә юк. Яисә хатыннар тарафыннан ирләренә булган вазифаларын үтәмәү, шушы булдымы гаделлек? Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, белегез, иннәһу ла юфлиху залимун, гаделсез булган кешеләр, зулым кылган кешеләр бу дөньяда бәхетле була алмыйлар, ди. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәллям әйтте, дөньяда башкаларга күрсәткән мөнәсәбәтне үзең күрмәйчә, бу дөньядан китмәссең, диде.
Без бит җәмәгать гаделлек турында сөйләргә бик яратабыз. Дару сатып алган вакытта бәяләр кыйбат булса зарланабыз. Заправкага машина белән кергән вакытта литр бензин бәясе фәлән кадәр сумтыра кыйбат дип зарланабыз. Әгәр дә безнең үзебезнең хакларыбызны кыерсытсалар, без борчылабыз, шапырынабыз, нәрсәдер әйтәбез, башкаларның хакына кергәндә ник уйламыйбыз? Бәлки бу безнең башкаларның хакына кереп кыерсытканга үзебезгә килә торгандыр. Шуңа күрә гадел булсак, дөньяларыбызга бәрәкәт килер иде, яңгырларыбыз артыр иде, җирнең уңдырышлыгы артып, игеннәребез, безнең башка төрле җиләк-җимешләребез җәмәгать күбрәк булып, табыннарыбыз мул булып, җаннарыбыз күпкә тынычрак булыр иде. Шуңа күрә Алла Субханаһу ва Тәгалә бу дөньяга үзенең канунын куйган, үзенең шәригатен куйган. Минем йортымда, минем кануннарым белән генә яшәсәгез, дөньягыз имин һәм тыныч һәм бәрәкәтле булыр ди. Мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез дә үзебездән өстебездә булган хакларны үтәп, бер-беребезгә карата гадел булып яшәргә Алла Субханаһу ва Тәгалә насыйп әйләсә иде. Субханика Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.